TMTV. Сизәсезме, инде кыш та килеп җитә. Салкын кичләрне җылытыр өчен кайнар яңалыкларга тулы шоу-біз тапшыруын башлыйбыз. Татар эстрадасы яңалыкларын җиткермисезне бер каяда җибәрмим. Хәерле кич, дуслар. Эфирда мин, Лилия Гиматдинова, шулай итеп тапшырубызны башлыйк. Бу атнада татар эстрадасы мэтры Салават Фатхетдинов белән Элвин Грейның татар җырына кагылышлы роликлары социаль челтәрләр бездә шактый тавыш чыгарды. Мен көңілім нешік тұя, жүрегім нешік құша, шулай жырлайым. Нешік керек? Исегезгә төшереп узыйк. Ике җырчы арасында әлеге низак Салаватның Элвинга татарча була җырларга ярамый дип әйтүе аркасында чыкты. Элвин исә моңа каршы татар эстрадасының иң танылган җырчысына батыл оештырырга, ягъни стадионнар тутыра алу алмауда сынашырга тәкъдим итте. Моңа кадәр комментарийларга тартылмаган Салават әлеге тәкъдимгә карата бер сүз дә әйтмәде. Халыкта Элвин һәм Салават арасында чыккан бу конфликтны буыннар көрәше дип атадылар. Шушы көннәрдә бер интервьюда Мэтр татар җыры фестивалендә катнашырга теләмәве хакында әйтте. Ләкин роликларны карасак, Салават фестивальдә булырга һәм Элвинга ничек җырларга кирәклеген өйрәтергә ниятли дигән фикергә килергә мөмкин. Син яшь, әрсіз, стадионлар жадысың. Мен саған неше жырлысын көрсәттермін. Халыкара татар җыры фестивалендә кемнәр ничек җырлыйсын килеп кара. 16 декабрь. Пирамида. Фестивальны оештыручылар кем яклы булар? Татар җыры 2017 сәхнәсендә Салаватны күрербезме? Әлеге буыннар көрәшенә нокта куелырмы? Сорауларга җавапны 16 декабрьдә Пирамида концертлар залында белербез. Илсия Бәдретдинова концертларын күчерергә мәҗбүр булган. Җырчы моны сәламәтлеге аркасында эшли. Илсия тамашачылары алдында гафу сорап, Сабай һәм Шакмагыштагы концертлары булмаячагын җиткерә. Борчылырга кирәкми, хәлем генә китте. Азрак даваланып алам да эшкә тотынам. Күпләр әлеге фото астында күз тигәндер, концертларын бик яхшы үтә бит дип язган. Илсия, сакланып йөр, терел. Күзілтәсә якын дуслар, ул ягылды тормасы дейіп, шатлансалар душманларың булмасы дейіп, өмөтүн үссә туганнар, ул безнеке түгел дейіп, сөйгән кешең китсә ул таш күңеле дейіп, бар көчеңне җыеп торып бас, бер егылып торган егылмас, алга атла, бер генә килми җиргә яз, бар көчеңне җыеп торып бас, бер егылып торган егылмас, алга атла, бер генә килми җиргә яз. Раяз Фасыйховның Instagram шилтәрендә, бәлки күргәнсез дә, Айрат Ильясов белән кыска рекламный ролик куелган. Имеш Раязны Пирамида концертлар залыннан куалар. Бу исә чынбарлыкка нигезләнеп төшерелгән икән. Быел әзрәк буталчык килеп чыкты шул. Пирамида күңел ачу үзәгендә узачак концерт көнен билгеләгәндә 24-нә дип ниятләсәк тә, бу тап башка көнне алганбыз. Концертым 24 ноябрьдә булачак дип йөрим. Рекламада биреп өлгердем. Билетлар да сатыла башлады. Ул көнне дәрәҗәле рус артистының концерты булырга тиешлеге ачыкланды дип сөйләде Раяз.
Җырчы зур кешеләр белән сөйләшеп, Мәскәүдәге артист белән танышып кына аның концертын күчертә ала. Кем икәнен әйтеп тормыйм. Бу хакта сүз куерту матур булмас дип җиткерде Раяз. Ә сез исә дуслар, концертка билетлар алырга ашыгыз, алар санаулы. Барлыгымны синең белмәсиде, артларымнан карап калмасаң, турыгыздан үтеп йөрмәс идем, йөрәгемә ялкын салмасаң. Turıgızdan үтеп йөрмәс идем, йөрәгемә ялкын салмасаң. Татар эстрадасында төрле темага иҗат ителгән җырлар шактый. Ә менә бүгенге премьерабыз кебеге юк иде әле. Роза Мустафиева башкаруындагы пенсия җырына төшерелгән клипны карап үтик. Рабыня Изаура. Сәнсез пенсия килде. Карагыз әле, күпмегә пенсия үскән. Нишлибез? Китте Казанга. Янга чыктым пенсияда акча аламай сайын, бер мизгелгә күренмәдә югала табып җаен. Пенсия, пенсия, бәлкәчен бирсия, ничек кенә ай буена яшәргә акча җитә иде ярыса, яфрак булып бакчада. Ишектән чыгып китә тишектән, ул акча чит-илләргә кем барган белешергән. Пенсия, пенсия, сине китереп минекия, ничек кенә ул акчаны арасы да сузасы, матур киемнәрне киеп, диңгезләргә барасы. Китә тарала тиз бәйрәмдәй көткән акча, нигә соң берәр туганым булмаган икән патша. Пенсия, пенсия, нигә үсмисең дия, баса җитә күптә бетә тота белергә кирәк, уздырырга яратам шул, жәлләмә дип иркерәк, уздырырга яратам шул. Нишләп торасың? Изаура бетә бит инде.
Социаль шелтәрләребездә Ризат һәм Зинира Рамазановлар гаиләсе ишәя дип хәбәр биргән идек. Күпләр моның шаярту гына булуын аңлагандыр. Җәй айларында TMTV Production коллективы белән берлектә төшерелгән клипны карап узыгыз. Һәм кыйммакытан Бүген дә сине йоктыңнан кыймак исе уяткан Җаным дибез исемнәрне Онытыпбыз күптәннән Көнебез шулай башлана Бер тәпите үпкәннән Җаным дибез исемнәрне Онытыпбыз күптәннән Көнебез шулай башлана Бер тәпите үпкәннән Шайрышу көллешу Рәхәт безгә синең белән Башатыкны бүлешү Күңелемә искән җилдә Ярамый шул беләсең Вакыт борчуларыңны калдыр дисең көләсең Җаным дибез исемнәрне Онытыпбыз күптәннән Көнебез шулай башлана Бер тәпите үпкәннән Җаным дибез исемнәрне Онытыпбыз күптәннән Көнебез шулай башлана Бер тәпите үпкәннән Бәгърем дисең, җаным дисең Көнгә бер матур исем Сине сөеп һәм яратып Һич туеп булмый дисең Язмышым бүләге дисең Син үзең миңа бүләк Гомер юлыннан атларга Миңа бары сине кирәк Җаным дибез исемнәрне Онытыпбыз күптәннән Көнебез шулай башлана Бер тәпите үпкәннән Җаным дибез исемнәрне Онытыпбыз күптәннән Көнебез шулай башлана Бер тәпите үпкәннән Көнебез шулай башлана Бер тәпите үпкәннән Тәмле көрәш тапшыруының алыштыргысыз алып баручысы шат күңелле Шаян Булат Байрамов кунаклар җыеп, аларга төрлече терекле сораулар яудыра. Ә үзенең бер дә мондый ситуациядә калганы юк. Әлеге ялгышны төзәтеп, Дамир Зиннатуллин Булатны җылы студиясеннән алып чыгып, аның белән бик кызыклы әңгәмә корган. Моннан нәрсә килеп чыкканын, Булат Байрамовның нинди кеше икәнен хәзер белербез. Дамирдан репортажны карыйбыз. Сәлам дуслар, шоу бездә бүген кунакта тәмле көрәш тапшыруның алып баручысы, татар эстрадасының популяр артисты, ул да булса Булат Байрамов. Булат, сәлам. Сәлам, Дамир, сәлам. Безнең телевизион тамашачыларыбыз. Ниһаять, мин сиңа кунакка йөрим хәзер. Син дә миңа кунакка килеп җиттең. Ничек хәлләр, ничегрәк килеп җиттең? Узганнан соң Аллага шөкер, килеп җиттек. Монда килеп җитәргә ерак түгел бит инде бу Казанда гына. Килеп җиттем, бераз гына мандраж бар, аз гына. Кая килгәнеңне әйтеп узыйк. Кая килдек без бүген? Бездә булса инде аэротруба дип аталган шундый бер кызыклы аттракционга килдек Булат белән. Булат балачактан хыяланадыр менә очарга менә. Һәр баланың миңа калса зур хыялыдыр. Канатларны җыеп җибәреп Ушу шулай бит. Аны инде әлбәттә без чынбарлыкта ача алмыйбыз, ләкин менә шул аттракционнар ярдәмендә бу эшне башкарырга мөмкин. Менә башкарып карыйбыз бүген барып чыкса. Курку хисе бармы соң менә Нюса теге андый хисләр? Бераз бар, шуңа күрә мин беренче башта сине кертеп җибәрәм. Карыйм син теге миннән бераз генә олырак булганга яшьләрне җибәрәсең инде. Сине әлбәттә, син әле өйләнмәгән әле.
Сиңа бара рисковать нечем. Балаларың юк, шуңа күрә сине кертеп җибәрәбез. Карыйбыз, әгәр дә исән чыксаң, инде мин керәм аннан соң. Шулай итеп, дуслар, без бүген аэротрубада очачакбыз. Булат бәйрәме белән киттек. Дуслар, Булатны кертеп җибәрдек. Ул беренче, хәзер чыкканын көтәбез. Ничегрәк? Ошады? Замечание ясадылармы? Юк, нормально булды бугай. Әйбәт. Нәрсәдән? Ялен ашаррак ди. Булыр дип уйлаган идем. Яхшы. Ярый. Алайса мин хәзер әзерләнеп торам. Сине карыйм. Давай. Сузылып ятты сразу. Эй, токта бит бу, токта. Юк, нормально. Әйбәт, да бир давай. Нәрсә? Ишеттең? Нәрсә диyor? Әй, җибәрәсең бит инде буялары, а? Нәләр дисең? Мен бер күрдем дә аңладым минеке икән, булды шул. Бигрәк тә тәмле булса, бик тиз ашап бетерәбез. Бик тәмле булмаса, калырга да мөмкин әле. Минем яратмаган артистларым юк. Бар, анда нежелательный диләр, ләкин әле аның килгәне юк. Дуслар, инде аэротрубада очып алды. Хәзер инде студияда, гомумән эш урынында бик еш күрешә торган кеше, ул да булса Булат Бәйрәмов белән сөйләшеп алырбыз. Ничегрәк хәлләр, ниндигрәк яңалыклар бар икән, гомумән сөйләшербез. Ничек хәлләр? Хәлләр дигән бүген әйбәт менә. Әле генә аэротрубада булдык, очтык барасына күргәннәрдер инде. Шуңа күрә бераз туңдырды, без кайнар чиләрдә чыгып алырбыз, ямасы керә чиләрегез кайнар булсын дип, тәмле булсын дип телисе килә. Булат, инде ошады дип әйткән идең. Нәрсәсе ошады менә гомумән? Үземне ирекле очышта хис итү, менә шул хис ошады. Чөнки булай самолеттан сикерү миңа калса бик зур батырчылык таләп итер иде, ә монда менә инде син җирдә, әллә ни ярак күтәреләсе юк, 1 метр ярым күп дигән инде андан 2 булар инде, яхшы. Куркыныч түгел, кая. Әлбәттә син янда инструктор бар һәм син шул ук вакытта үзеңне ирекле хис итәсең, менә ышкан кеше кебек. Күпләргә әйтәм бит, киңәш итәм, барсыннар. Парашютта сикергәнең бармы, синең мондай тәҗрибә бармы? Юк, парашютта сикергән юк. Парашютта сикерәсе килә, ләкин шүрләтә. Беләсеңме, сикерәсем килә менә, мин тик үзем экстрим яратам, тарзанкадан сикерәсе килә. Менә аякны бәйлиләр бит әле, о джампинг дип аталамый ул, тагын аризм. Бердән биеклектән аска, нашәттеп. Ул куркыныч дияраны бар бездә. Менә шуннан сикереп карыйсы килә. Менә син барыбер теге яшь булып бирсәң дә, барыбер инде яшь бара дип әйтик. Бу яшь дигәннән әзрәк кенә үсә төшкәч тик барыбер шүрләтү хисе барлыкка килә икән. Экстрим әйбергә башка төрле караш, башка төрле куркыныч әйберләргә инде бераз генә теге куркып карыйсыңмы? Аннан түгел дип әйтәм мин. Кеше бераздан тынычлана төшә. Ни өчен? Чөнки ул беренчедән өйләнә. Аның гаиләсе барга килә, һәм балалары барга килгәч, инде җаваплылык хисе туя башлыйсың. Менә шундадыр аның төп асылы. Чөнки син беләсең, син якын кешеләргә кирәк, син әниеңә кирәк, туганнарыңа, әлбәттә инде гаиләңә беренче чиратта сине эзлеп көтүче балаларың бар, тормыш яшәгән, тормыш иптәшең. Шуңа күрә монда инде бераз кеше басыла төшәдер дип уйлыйм. Хәзер инде аңладык төп сәбәбен. Менә Ләйсәнне очраткач, сен белән йөри башлаган. Кайчан ул синеке икәнен аңладың икән? Ни өчен, ни сәбәпләр өчен әле? Сәбәпләр дигән. Мен бер күрдем дә аңладым минеке икәнен, булды шул. Менә бер күрдем дә очраттым да, гашык булдым да, мен әйттем. Ул минеке булачак дидем, шулай булды да. Кайсы бер очракта артист кешене үзенә тиң ярый итеп сайлыйлар. Бу моның турында уйлап ишеткән булдымы? Инде Ләйсән белән мәсәләгә килгәндә, без студент вакытта очрашып йөри башладык. Аннан соң мин 2001 елда менә шул радиога кирдем эшләргә. Һәм Ләйсәннең беренче җырларын әле мин радиода яңгыраттым. Алып килдем Барс медиага 2005 елда. Нәкъ менә безнең анда контракт та булды. Ләйсән контракт төзеде һәм инде без өйләнештек тә инде. Шул елны. Менә Ләйсән нинди кеше ул? Гомумән бераз сөйләп китәләр. Ул теге Кушкар йолдызы астында туган. Ул Кушкар йолдызына туры килә миңа калса. Ул бик эмоциональ.
ул бик тиз, ул җитез, ул мыштым кыланганнарны яратмый. Чөнки ул үзе мыштым кеше түгел. Ул бит нәрсәне тиз башкара. Аңа менә хәзер булсын. Хәзер урында менә хәзер әле. Аңладың. Вакытында менә тиз булсын. Җиренә җиткереп эшләнсен бөтен нәрсә. Ул шул исенесне башкарган эшне яратмый. Эмоциональ импульсив, мәсәлән, ул тиз кызып китәргә мөмкин, ләкин тиз суынырга да мөмкин. Ачу саклый алмый ул. Ул бик мәрхәмәтле. Ул бик пөхтә, бик чиста. Тамам сөйләп бит микән инде. Мин сине яратам. Бик яхшы, әлбәттә. Минем өчен туган. Булат, гаиләдә эш кыз, тормыш иптәшең Сылу һәм Зифа. Нәрсә дип сорыйм инде, әйме? Таңсылай. Нәрсә дип сорыйм? Ул алып кайтырга теләк бармы дип әйтим икән? Планнар бармы икән? Сен әйтәсең, ул алып кайтырга теләк бармы дип, теләк булса да сиңа аны сарап бирәләрме әллә ул дигәнне? Шунысын әйтеп узыйк. Ләйсәндә 3 балалы гаиләдә үскән, миндә 3 балалы гаиләдә үстек. Димәк, тутырырга кирәк булыр инде, Алла бирсә. Карарбыз. Күз күрер дип әйтәр. Әлкеннәр шулай күз күрер. Ну, алайса инде син дәвам иткәч, мин дә дәвам итим. Малай булуын теләр идеңме менә? Синдә бармы андый теләк? Мин бу сорауга җавап бирмим, алай дип теге. Малай, чөнки мин кызларымны бик каты яратам. Алар мине бик каты яратар. Белим, алар миңа бик кадерле. Миңа әгәр дә әйтсәләр, мен синең сорауга җавап бирәм. Әгәр дә булат, елларны кире күчереп, кайтып, әгәр сиңа менә бу 2 кызларың урынына 2 малай бирәбез дип әйтсәләр, син риза булырсыңмы дип мин әйтәрим, юк. Юк, әлбәттә. Менә мин кызларымны яратам, алар миңа бик кадерле. Шуңа алар исән сау булсыннар, сәламәт булсыннар, безнең тигезлектә үссеннәр. Менә шул теләк. Теге малай дип саташкан кешеләрне мин аңламыйм шулай ук. Кемдер анда мәсәлән малай дип әйтәләр дә, малай дигәннән бер мәзәк искә төшә. Хәсин сорауга җавап бирәме? Теге бик малай теләгән әти 8нче баласына кем дип Галимҗан дип исем кушты ди менә. Безнең шуңа иң мөһиме игелекле, тауфиклы, ата-ана җанлы, туган җанлы балалар булсыннар. Хәзер инде алга күчик, тәмле краш темасына кайтасым килә. Мен инде күптәннән теге кайтабызмы? Күптәннән инде бу теманы күтәрәсем килгән иде. Тәмле краштә мин инде күргәлим процессында күрәм. Сырыйлардыр инде бик еш, ничегрәк бара икән, калган ризыкларны нишәтәсез икән, пешергән ризыкларны кая куясыз, артистлар үзләре белән алып китәләр икән. Бу сорауны да бирермен инде. Ризыктан башлыйбызмы кайсыннан? Артистлар пешергән ризыкны нишәтәсең булат? Барыбыз да бергә, коллектив белән, ТМТВ телеканалы коллективы белән, без бит дус коллектив, бердәм коллектив. Алар керәләр анда, кызлар, редакторлар, операторлар, монтажерлар. Һәм инде бергәләшеп, уртага салып, бигрәк тә тәмле булса, бик тиз ашап бетерәбез. Бик тәмле булмаса, калырга да мөмкин әле ул. Менә барлык нәрсә булып бетә, мин белмим. Берничә сезон эчендә күп артистлар килеп китте. Менә иң истә калган, иң тәмле ризык кемдә иде икән? Ну, күбесен булды, тәмле ризыклар, анда истә калдырып торып булмый. Ну, мәсәлән, бик бөтен өстәлне пешратып, шулай итеп, һәм инде кызыклы шундый төрле соуслар кулланып, анда әзерли Марат Галимов, Артур Марат дуэтыннан эме, ул бик оста ул. Ләкин ул бөтен өстәлне быкырдатып бетерә. Ул бер чиста соус саба калмый. Ләкин аның бик шундый матур да килеп чыга һәм нәзакәтле ризыклар итәрме, изискин менә шундый сүз. Бар шундый ризыклар, салатлар, яисә башка төрле берләр шулай итеп ясый. Анакы кызларда инде кызлар гомумән барсы диярлек бик оста пешерәләр. Шул ук ул анда камыр ризыгы буламы, кайнар аш буламы, беренче ашмы, икенче ашмы. Икенче ашны кызлар инде күбрәк тәмле пешерәләр. Менә бар бит инде барбер, син үзең өчен теге энергетикасы белән туры килмәгән, яратмый торган артистлар дип әйтәбез инде бардыр алар, ләкин алар менә килделәр ди синең тапшыруга. Син аның белән аралашасың килми. Син үзеңне ничек булса теге тырышасың инде, әйме? Андый моментлар булдымы? Минем яратмаган артистларым юк. Бар анда әйтик, русча саны шундый сүз бар, теге нежелательный диләр, дим. Миңа калса, миңа карта үземә генә. Ләкин әле аның килгәне юк. Безнең тапшыруга. Булай килгәннәре бөтенесе белән дә яхшы мөнәсәбәттә, кемгәдер мөнәсәбәт яхшырак, кемгәдер шулай гына бер урында. Нейтраль, яисә нейтраль. Нейтраль самилар белән сөйләшәм, аралашам. Мин үзем теге бик коммуникатив кеше, мин
һәркем белән дә җайлаша аламыз. Сине инде татар радиосы танытты, шулай ук тәмле көрәшнең дә зур өлеше бар монда. Син инде берничә еллар рәттән берничә сезонны алып барасың, әле сине алмаштырган, синең урынга килгән кеше булмады. Айрат Ильясов кына нәрсәләр анда маташкан иде. Сәлам дуслар, TMTV каналында сез яраткан тапшыру тәмле көрәш тапшыру. Һәм күргәнегезчә бүген алып баручы Булат Байрамов түгел, ә мин Айрат Ильясов. Ләкин дә син инде тәмле көрәшнең төп герое алып баручысы. Син менә бу тапшыруга дөрестән дә рәхмәтледер дип уйлыйм. Монда инде минем теге сомнение юк. Юкмы? Шигең юк ая. Шигең булмасын әлбәттә. Әлбәттә бу инде минем үземне теге бер балам кебек бу тапшыру. Чөнки әле мин хәтерлим, анда әле без беренче спонсорлар белән сөйләшергә барган дип, менә шундый тапшыру булачак дип, ярак араларга каядыр барып, үзебез спонсорлар табып, сөйләшеп, әлеге тапшыруны чыгарып, әлбәттә, чөнки кешеләр менә күрәсең дә хәзер кайбер теге исәбу бәйрәмнәрдә, анда концерт чараларында килеп әйтәләр, улым, без сине тәмле көрәштән карыйбыз дип анда, өлкәнрәк яшьтәге апалар булса инде, әбиләр булсалар, шулай дип әйтәләр. Күп кеше белә шул тәмле көрәштән. Син бит әле теге кемдер әйтә, берсендә бер концертта бер хатын бәйләнде генә. Син бит әле ул тәмле тамак дигән тапшыруны алып барасың бит. Тәмле тамак түгел, тәмле көрәш. Нинди тәмле көрәш булсын, тәмле тамак бит инде менә. Сез бәлкем мине бутыйсыдыр башка ни белән. Итем бәлкем башка тапшыру чыккандыр дип уйлый башлыйм. Юк, тәмле тамак бит инде менә ди, тәмле тамак. Каткан үзем. Мен әйтәм, мин уртада басып торам, ике якта артистлар басып торам. Шул тапшырды дим, тәмле көрәш бит инде. Шулай менә исеме ди. Әйтәм, тәмле кеше тәмле тамак дип әйтә икән. Бер хатын гына булды шулай. Башкалары булай беләләр инде, тәмле көрәш дип әйтәләр, карыйлар, күрәләр, таныйлар. Әлбәттә, мин тәмле көрәш миңа. Әлбәттә, TMTV телеканалына беренче чиратта рәхмәтле, чөнки мөмкинлек бирәләр бу тапшыруны чыгарырга, менә шул. Күптән түгел генә синең тормышыңда татар радиосы югалды дип хәзер әйтмәкче идем, ләкин барыбер син киләсең, анда йөрисең. Ярар, татар радиосының алып баручысы исемен хәзер йөртмисең инде син. Үкенүләр бармы? Инде берничә айлар узып китте. Кире уйлар юкмы? Юк, уйлаганда юк, бернинди үкенү дә юк. Мин анда коллектив өчен тыныч, анда хәзер алар эшлиләр, эшне булдыралар, абылай юк, нинди әйләнеп кайтмыйм. Булды, ул инде үтелгән этап дип саныйм мин. Кабатлап әйтәм, менә мин Барс медиа компаниясына рәхмәтле. Инде 2001 елдан бирле менә шул итеп эшләттеләр, эфирга чыгардылар, таныттылар. Мин анда ул татар радиосына бөтенесе бер комплекслы эш ул вакытта инде мин концертлар алып баручысы булып киттем автоматик рәвештә. Ул төрле солянкалар, безнең башка җырчыларында әле анда беренче сольный концертларын алып барганым. Күбесенең дип әйтергә кирәк. Аннан соң әлбәттә инде ул эшләү дәврендә без Лейсан белән менә Лейсанның контракт төздек Барс медиа компаниясе белән Лейсанны танытты. Шулай итеп җырлар яңгырады, җырлар хәзер клиплар төшердек. Лейсанга уртак клиплар әлбәттә инде шул ук дәврдә мин бердән-бер татар радиосы алып баручылары арасыннан дип әйтик инде бердән-бер мин Алтын Барс премиясына ия кеше 2010 елда Җаныкаем җанашым җыры өчен, дуэт өчен. Ну, бер барс булмаса, яртысы минеке аның. Ярты Барс дип әйтик. Ул күңелле этап булды, матур вакыт булды, матур чыр булды. 16 ел булды. Һәм инде мин шундый фикергә килеп, миңа калса мин дөрес эшләгәнмендер дип, вакытында әлеге эшне калдырдым, вакытында киттем. Һәр нәрсәне шул башы булырга тиеш, уртасы, кульминациясы, һәм инде ахыры дигәндәй. Менә шундый матур чырда, матур вакытта, шул вакытында китәргә кирәк. Яшьләргә калдырырга урын, яшьләр эшләсеннәр, анда перспективаларның зур. Дөресен әйт, дустана мөнәсәбәттә, шуңа күрә мин Марат Ибраевичка рәхмәтле. Без дуслар. Булат, хәзер инде бу процесс булды, син киттең, тормыш хәзер нәрсәләр белән шөгыльлән? Тормышың дәвам итә, аңлыйбыз монсын. Нәрсәләр белән шөгыльләнсең? Концерт, яисә бизнес ачтыңмы? Бизнес юкмы синдә? Радио эшчәнлегеннән генә мин туктадым. Әлбәттә калды бит безнең TMTV телеканал тәмле көрәш. Шулай концерт эшчәнлеге күбрәк игътибар бирелә башлады. Шул аерма. Әлбәттә шул ук бәйрәмнәр алып бару, төрле чаралар алып бару ансы барысы да калды. Һәм инде әйткәнемчә концерт эшчәнлегенә генә күбрәк басым ясала башлады шул. Шулай ук һәм үземнең проект, ул да булса теге гитарага җырлар башкару, шаянрак җырлар башкару. Шул проект өстендә эш бара.
жырлар сөйлейбіз, қызықты жырлар башқарачақпыз. Башқарам инде концертларда халық көре. Бұлай халық бик нормаль қабыл ете. Юморны аңлайлар, біздің татар халқы молодцы, аны үшін рахмет. Юморны бик яхшы аңлайлар. Ақша керек, ақша жетмей, қайдан ақша табарға, ұрышларны таратырға, кредитларны ябырға. Ақша керек, ақша кім шығарған сөздер ул, нишләп кімдәдір дыққыда, неге бізде әздер ул. Ақша керек, ақша кім шығарған сөздер ул, неге кімдәдір дыққыда, неге бізде әздер ул. Юмор дегеннен хәзер инде татар эстрадасындагы юморны сөйлибез, чыгарабыз дигәндәй. Хәзерге мизгелдә ниндирәк яңалык кертергә әзерсең? Стендап жанры инде. Стендап жанры татарларда бик юк. Менә шул стендап жанрын үстерергә кирәк. Аны начар буламы, юкмы? Аңларлармы икәнсең, менә монысы иң куркыныч сорау. Аны сөйләп карамыйча син белмәячәксең, аңлыйлармы, юкмы икәнлеген. Нәрсәдер эшләмичә син аны әйтәм бит, нәтиҗәсен итә алмыйсың. Син аны эшләп кара, халыкка тәкъдим итеп кара. Бер тәкъдим итеп кара, икенчесен тәкъдим итеп кара. Берсен кабул итмәделәр, икенчесен кабул итмәделәр ди. Ләкин менә шул чорда күп кенә кеше төрле эшне башлаганда да ул төрле өлкәдә сынып калырга мөмкин, яисә кул төшерергә мөмкин. Менә кул төшермәсә кирәк, һаман тырышырга кирәк, һаман тагын чыгарып карарга мөмкинлекләрне файдаланырга кирәк. Ой, халык яратмас икән, ошатмаслар икән дип ятып калсаң начар. Ятып калганчы атып калу икән бит. Татар юморын алсак, инде арасында гына бик яхшы шәп юмор табырга була. Ләкин күбесе ничек булса да кырыйданмы, яисә төп тегәлме билдән астарак була. Ни өчендер белмим, моның сәбәбен инде мин әйтә алмыйм. Ләкин син моңа ничек үзең карыйсың? Мин билдән түбән юморга бик начар карыйм. Мин һәрвакыт әйтә киләм, бу ничектер юморның бик теге җиңел, җайлы ысулы дип әйтикме инде, кешедән нидер шау-шу, нидер фикер тудыру өчен, ой, бу моны сөйләгән икән, моны әйткән дип бик җайлы. Син менә үзең теге интеллектуаль юморың белән кешене шаккаттырып кара. Менә анысы күпкә авыррак. Шуңа мин билдән түбән юморга начар карыйм, негатив хәтта. Һәм андыйларны белмим яраш. Ничек дип әйтергә кирәк түгел әйтмим. Син хәзер безнең өчен юморист, җырчы, алып баручы. Бу сорауны инде мин төрле өлкәдә тырышкан артистларга бирергә тырышам. Ул да булса, син менә барбыр кайсын якынрак итәсең? Миңа юмор өлкәсе күбгә якынрак. Әйтәм бит, әле менә син әйтәсең, вакытың күп кала дип. Вакыт җитми барысында эшләп бетерергә. Анысың шуны үстерергә кирәк, әле үземне дә битәрләп торам, яңа әйберләр язмаган өчен менә соңгы вакытта. Әлбәттә, җырлар бар, әле җырларны чыгарып, шулай ук YouTube каналына куярга, Instagramга куярга кирәк, ләкин Instagramга 1 минуттан артык вакыт синмый инде. Менә тиздән әле Алла бирсә бу тапшыру чыкканда бәлки инде булыр, акча турында җыр. Актуаль җырлар, бездә актуаль җырларны җигит кешеләрдән җырлаучылар бик сирәк, миңа калса. Чөнки һаман да шул ук мәхәббәт, һаман да шул ук ярату, кайын, табигать, әни, әти, туган җир, балачак. Сиңа нәрсәләр шамый дәйме? Шамый түгел. Ул булсын, ләкин һаман берүгә бер монда бит альтернатива кирәк бераз. Шул альтернатива юк, шул альтернативаны булдырмакчы булам. Җырчы буларда. Әлбәттә, мин җырлау да ашый, ләкин үземнең манерада. Менә кулга гитара алып. Миңа безнең радионың директоры килеп әйткән иде. Булат, син дә шулай сизелә ул дип әйтеп мине раз җиргә төшергән иде. Ул китте, мин кулны алып өлгердем, менә шалт кул иченә гына шалт тиеп китте бар. Миңа калса каблук астында булган иратны хатыны анда җибәрмәс, алай иттереп дип. Менә алып баручы Булат Бәйрәм сугышканы бармы икән? Бәйрәмнәрдә, мәҗлесләрдә, яисә концертларда, гомумән кулисада дип мин сәхнә артында. Аллага шөкер юк бугай. Ләкин берсендә безгә нитләр түгел диджейга инде, анда халык нәрсәгә? Бер 5-6 ел элек булгандыр инде. 7 ел булмаса инде аңа. Хәтерлим, берсенә дискотека җитмәш инде кеше. Кайнар шәйләр эчәләр, әнә шундый куе шәйләр эчкәч, кешенең бисе килә башлый. Кунак бит әле ул ярар анда, белмим, әти әйтсәм анда кияүнең яисә кәләшнең килеп анда, әйдә, җегетләр шулай тигез диде.
ул кунак кеше килеп, әйдә, дискотека кой, син нәрсә дискотека? Юк, сөндердек, нинди анда сөндерү? Шул. Ярый, башка кунаклар бар килеп, инде аны тынычландыра башладылар. Тынычландыра алмыйлар. Кичкә шул анда безгә кияү белән кәләш килде дә инде. Безнең харышын әйе, анда мин диджеймны яклап мин килә башладым хәзер анда миңа. Ул типте мин кулны алып өлгердем, менә шалт кул иченә гына шалт тиеп китте бай. Артка сикереп реакция бар бит инде бераз гына. Аны тотып торалар. Булат диләр, зинхар үзен диджейң белән арасына бүлмәгә кирип китик, әле безне хатынычландырабыз дип. Без мәҗбүр булдык башка бүлмәгә кирип китәргә. Аннан соң ул тынычланды, аны кичкә алып киттеләр. Шуннан соң инде аппаратураны җыйды диджей дип әйтик. Менә Булат. Шундый бер булганы бар. Булат, менә синең ачуыңны чыгара торган әйберләр, ул да булса, дөрфалык, минлек, кешенең борын күтәрү, кешенең үзен бик эре тоту, башка кешеләр белән масаю дигән сүз инде. Менә шул минем машина шанкин һәм артистлар пунктуальлек булмау. Пунктуальсезлек буламы инде белмим. Менә йылдызлык ширенә күчкәндә, йылдызлык шире белән Булат авыргандыр, әйме? Ничәнче елларда булды икән һәм ничек син җиргә төштең? Ничек төшерделәр сине? Йылдызлык шире буладыр һәр кешенең дә. Аны кеше шунсы кызык, кеше үзе сизми. Йылдызлык шире белән авырганын ширләгәнен диләр. Бәлки син хәзер дә авырыйсыңдыр әле. Юк, һәм яңа андай бер юк, ул булгандыр бер этап дип саныйм мин. Бу радиода эшли башлагач, инде беренче концертлар алып барганда миңа безнең радионың директоры килеп әйткән иде, ул вакытта инде ләкин эшли башлагач бер 2 ел узганнан соң, Булат, син дә шулай сизелә ул дип әйтеп мине раз җиргә төшергән иде. Андай әйбер булган иде. Әйткәннәре булды. Менә мин вакытында кабул итәм һәм бик урынлы дип саныйм. Әгәр чынлап та син үзеңне кырыйдан күрмисең ди. Һәм чынлап та шулай. Була менә кеше үзен кырыйдан күрергә тиеш. Аңа бары тик якын кешесе генә әйтә ала шулай дип. Якын кешегә килгәндә инде ул да булса ләйсән тормыш иптәшең, гомумән синең алып баруыңа, синең иҗатыңа, синең тапшыруыңа, белмим, сиңа гомумән тәнкыйть яудырамы һәм киңәшләр бирәме? Булат, син монда дөрес эшләмисең дип әйтергә мөмкинме? Әлбәттә, ләйсән ул минем иң беренче тәнкыйтьче. Ул менә тәмле көрәшендә карап, ул әйтә, менә монда нинди сорау бирдең инде син, менә монда нишләп әйтәсең, үзеңне күбрәк контрольдә тот, нәрсә сөйләгәнеңне колагың ишетсен дип. Ул әлбәттә ләйсән беренче чиратта әйтә аны. Әгәр дә ул, ой, барысы да яхшы, әйе, дип торса, дөрес булмас иде. Безнең мөнәсәбәтләр дип әйтик, ачык, без бер-беребезгә ярарга тырышып, анда теге ялагайланып, яисә белмим, охшарга тырышып, андый сүзләр әйтмибез. Без конструктив рәвештә, менә анда монсы молодец, чыгышың анда мин дә әйтергә мөмкин аңа, чыгышың яисә монсы әйбәт булды, монсында юк, монсында булай дип без бер-беребезгә әйтәбез. Әгәр дә без бер-беребезгә әйтмәсәк, кем әйтә инде аны? Башка кешеләр читтән алар синең, ой, әйбәт булды, яхшы булды, алар сиңа киресенчә зыянга әйтергә мөмкиннәр. Син үзең шуңа ышанып, әйбәт икән, мин шунлап та шундый яхшы икән дип әйтә. Әлбәттә, инде контрольны ышкындыра башлыйсың. Шуңа күрә вакытында әйтәм бит, тәнкыйть әйтелергә тиеш, тәнкыйтьтә булырга тиеш. Әгәр дә инде мактарлык урын булса, мактау сүзе дә әйтелергә тиеш дип уйлыйм. Еш мактыймы? Булса, Булат, ләйсәнме? Юк, ләйсән еш мактамый. Әйтәләр бит инде, бары бер ничек булса да, егет кеше егет булса да, әкрен генә тормышка гаиләгә кирип киткәч, бары бер бәлки каблук астына кирип китергә. Син үзеңне менә ничек уйлыйсың? Ул сездә бармы икән? Син каблук астына кирип киткәнме? Под каблуком үзеңне хис итәсеңме, юкмы? Ничектер андый берне бик теге сизгән туйган юк. Әгәр дә мин кирәк булса, мин бу нәрсәне аңлатам мен, каблук булу. Гел идә генә яту. Тормыш иптәшеңнең сүзен генә тыңлау, ул нәрсә әйткәнне эшләү. Бездә андый бер юк. Кемдер бит әйтә, гомумән сүз әйтергә курку. Ул гел иендә генә, бер кайда чыкмый, дуслар белән бармый. Мин инде монда теге мисал өчен генә әйтәм, бу теге бартагын шундый бер алым артистларда мактанып әйтүем түгел диләр. Шулай. Итәр ансы мактана башлыйлар. Вот әйе. Мактанып әйтүем түгел, мин инде 2 тапкыр дуслар белән без иратлар гына берсендә 2015 елда бардык. Эльбруска анда 9 көнгә киттек чаңгы шуарга. Быелны без бардык Италиягә, шулай ук чаңгы шуарга тауларга дуслар белән бергәләшеп.
Миңа калса каблук астында булган иратны хатына анда җибәрмәс, алай иттереп саныйм мин. Шуңа күрә мин кая да барга теләсәм, футболмы, хоккеймы, берәр чарамы, рәхәтләнеп, бездә андый бер юк. Син бармыйсың, нишәп әле миннән сорам. Ничек инде мин инде рөхсәт сорарга тиеш, анда хатыннан мәсәлән мин шунда барыйм әле дип. Мин әйтәм, менә факт, ул да шулай ук. Без бит өйләнешкәч нәрсәле, без бит төрмәгә кермибез. Без ирекле булып туган, без өйләндек, әлбәттә. Син бит кулыңда бугау түгел, син кайдарында бәйләнеп куелмаган. Син бара аласың, син дә үзеңнең гамәлләре өчен үзең җавапны бирергә тиешсең. Шул Ләйсән кайдар барга кирәк булса анда дус кызлары, иптәш кызлары белән име? Ул шулай ук миңа да әйтә дә, шулай мин шунда чакырлар, мин шунда барам. Әлбәттә. Ул да минем үкчә астында түгел. Мин дә аның каблук астында түгел. Инде тигезлек. Бездә андый бер андый сүз чыкканы да. Булат, барыбер ир кешедә көнчелек ул бар. Сездә ничек икән? Гаиләдә көнчелек хисе бармы? Сез бер-берегезгә көн дисезме? Концертларга чыгып киткәндә, так, монда булай карап бер, тигеләй булай үзегезгә мин бөтенләй үземне көнчелек дип санамыйм. Бәлкем Ләйсән сәбәп бирмәгәнгәдер. Бездә андый проблема юк. Чөнки бездә бер-беребезгә ышаныч бар. Бу нормаль гаиләдә шулай булырга тиештер дә. Яшь вакытта барыбер андый әйбер булмадымы инде? Ничек? Юк, әлбәттә, өйләнгәнче, очрашып җиргәндә мин көнләшә идем. Барыбер көнчелек хисе, инде шундый хис бар миндә. Дип әйтергә кирәк, Ләйсәгә кечерәм әле үземне хәзерге вакытта. Менә парлы дуэтлар дисең, әмма алар бераз сымрак барлыкка килде, ләкин Булат Бәйрәм һәм Ләйсән Гимаева парлы дуэты, җырчылар, алар инде бар иде. Истинлек сизеләме? Истинлек бар дип уйлыйсыңмы? Юк, мин истинлек сизмим. Һәркемнең үз иҗаты, һәркемнең үз тамашачысы. Инде истинлек инде монда. Без алданрак чыккан булганга гына конкуренция бар бит инде Булат барыбер. Монда син конкуренция турасында истинлек турында сорыйсыңмы? Син әйдә. Истинлек конкуренция барыбер шул бер тема дип әйтгәндә татар эстрадасында, гомумән эстрадада. Мин алай дип бершендә үземә конкурент дип санамыйм. Алар да санамыйлардыр. Кабат әйтәм, һәр кешенең үз иҗаты, үзенең җырлары, үзенең тамашачысы. Әгәр син дөрес эшләсәң, бит нәрсән дөрес башкарсаң, матур җырлар сөйләсәң, дөрес клиплар төшерсәң, шулай тирбеме? Матур клиплар төшерсәң, сиңа да тамашачы киләчәк, эшләсеннәр башкалар да шулай, алар да шулай эшли. Монда тик тормаска гына кирәк, тамашачы җитә. Алар күп. Хәзер инде безнең экраннарга карап әйтергә була, үзеңнең теләкләреңне мөрәҗәгать итәргә була гомумән безнең тамашачыларга. TMTV каналы без молодцы. Барыбыз да бер уртак эш эшлибез. Шуңа күрә мин хәзер тамашачыларга мөрәҗәгать итәсем килә. TMTV телеканалын карагыз, күзәтеп барыгыз һәр теле тапшыруларны. Безнең төрле төркемнәргә өстәлегез без бар. TMTV телеканалы Instagramда, бар ул ВКонтактеда, бар әлбәттә YouTube'та безнең канал шулай бит. Карагыз, күзәтеп барасыз. Әлбәттә үзебезнең сайтыннан багыз TMTV онлайн каналыннан күзәтеп барырга була барысында. Зур рәхмәт сезгә булган өчен, чөнки TMTV телеканалы эшли сезнең өчен. Дуслар, һәм инде бүген бездә кунакта шоумен, татар эстрадасының популяр алып баручысы Булат Бәйрәмов иде. Килгәнеңә бик зур рәхмәт. Тагын очрашырбыз дип уйлыйм әле синең студияда. Алла бирсә, һәм әлеге мизгелдә сау булашабыз. Пока-пока. Бүгенге менә шулар. Киләсе атнада татар шоу бизнесында нинди яңалыклар булыр? Барысын да җиткерермен. Шулай ук безнең социаль челтәрләргә язылып, яңалыкларны күзәтеп барыгыз. Киләсе очрашуларга кадәр пока-пока.
Наконец-то и в Казани появился учебный центр, в котором можно воплотить свою мечту и стать профессиональным визажистом. Центр Мейкап Ателье – это школа международного класса, и здесь мы не только готовим профессионалов высокого уровня, но и даем возможность повышать свою квалификацию уже работающим визажистам, так как каждая профессия требует постоянного роста. Помимо профессионалов, в нашей студии каждый сможет найти что-то для себя. Профессиональная декоративная косметика и косметика по уходу за волосами, руками и ногами. Услуги салона красоты. Наша студия – это наш второй дом, поэтому мы стараемся поддерживать семейную атмосферу и каждому гостю передавать наше тепло и заботу.